Кукмара районының село Шура авылында тәңкәләр ансамбле 1992 елда оештырыла. 25 ел дәвамында ансамбль җитәкчесе Галина Павловна Азина була. Эшчәнлек дәврендә башка ансамбльләр белән, балалар ансамбльләре белән дә элемтәдә тордык. Бүгенге көндә ансамбльдә 6нчы төркем балалар тәрбияләнәләр. Без аның белән бик горурланабыз, бик шатбыз без аларга. Һәр баланың үзенең бер таланты бар аның. Әгәр дә күрә белсәң, аңа матур киңәшләреңне бирә белсәң, җайлап кына ул максатына ирешә ала. Ансамбльгә тәңкәләр исемен бирүдә очраклы түгел. Ул хатын-кызның булган, уңган икәнен, аның тормышын изүендәге хәситәсе чагылдыра дигәннәр. Бүгенге көндә мин менә шушы булган мәгълүматларны туплап, бер ноктага куеп, яшь буынга үзенең эшчәнлеген тапшыру бурычы минем алда тора. Бүгенге көндә ансамбль репертуарында 15 җыр, 5 бию. Балалар берничә буын балалар шушы ансамбльдә тәрбияләнеп үстеләр. Әлбәттә, Галина Павловна тарафыннан халкыбызның җырларын, биюләрен, уеннарын кире кайтару өстендә бик зур эш эшләнде. Шулай ук төрле республика, район конкурсларында чыгыш ясап та безнең тәңкәләр ансамбле район, республика күләмендә танылуга иреште дисәң була. Әкренләп без яңарак буыннарны җәлеп итәргә тырышабыз ансамбльгә. Һәм бу үзенә күрә һичшиксез халкыбызның гореф-гадәтләрен, милли мирасын саклап калуның бер чарасы дип уйлыйм мин. Мин дә бу ансамбльдә 4нче класстан бирле катнашам. Да бик ошый миңа. Мин бу ансамбльдә инде балалар бакчасыннан бирле йөрим. Чөнки Галя апа иң беренче җитәкче монда алып килде һәм иң беренчеләрдән бирле Шабатаны өйрәтә башлады. Ул шул вакыттан бирле үк минем күңелгә кирип калды. Һәм хәзер дә миңа ул бик якын. Безне кичкенәдән үк өйрәтәләр барлык милләтне дәгән, милләтләр белән дус булырга. Һәм шуңа күрә Кукмара сәхнәләрендә дәгән выступай иткәндә безне дә аларны бик якын каршы алалар. Без дә аларны нәкъ шулай, чөнки инде күпмедер вакыт без гел бергә бер җирдә катнашабыз һәм инде дуслар да булып якынайып беттек алар белән. Йолалар, гореф-гадәтләр ул рухи мәдәниятнең аерылгысыз элементы дисәк, ялгыш булмас. Динара Хабибуллина, Марат Сабирҗанов, Кукмара районы, село Шура авылы.